Судта Гөлшат Нигъматуллина сорауларга тулы итеп җавап бирә, булган хәлне аңлатып сөйли. ЗАГС идарәсенең элеккеге башлыгы сүзләренчә, 2020 елдан алар 13 миллион документны цифрлаштырган. Бу эш ковид чикләүләре вакытында башкарыла. Тикшерүчеләр шушы чорда архив язмаларын цифрлаштырган өчен оешма хезмәткәрләре премия алган дип фаразлый. Тикшерү барышында шул ачыкланды. 2020 елның 10 ноябреннән 18 декабренә кадәр Нигъматуллина, Шәрәфетдинова һәм Әхмәтҗанов хезмәткәрләренә законсыз күрсәтмә биргән. Алар район идарәләре башлыкларының банк картасына цифрлаштыру өчен премия буларак күчерелгән акчаларны үзләренә кайтарырга кушкан. На банковские карты в качестве единовременных выплат стимулирующего характера. Тикшерүчеләр фаразлавынча, шул рәвешле 6 миллион сумнан артык акча үзләштерелә. Гөлшат Нигъматуллинаны 16 июль көнне тоткарладылар. Бүген судта әйтүләренчә, шаһитлар аңа күрсәткән. Ул үзе гаебен танымый. Җинаять эше мошенниклык һәм вазифаи вәкаләтләрне арттыру маддәләре буенча карала. Тикшерүчеләр судтан җитәкчене изоляторга җибәрүне сорады. Тик адвокат моның белән килешми. Гөлшат Нигъматуллина тикшерүчеләр белән хезмәттәшлек итәргә әзерлеген әйтте. Я готова предоставить все данные, все сведения, которые я знаю, которые мне известны. Әлеге эшне тикшергәндә кирәк булган бөтен мәгълүматны, бөтен белешмәләрне бирергә, бөтен белгәнемне сөйләргә әзермен. Хөрмәтле суд, шуны да исәпкә алуыгызны сорыйм. Мин 27 яшьлек икенче төркем инвалид булган бала карыйм. Находится совершеннолетний сын 27 лет, который является инвалидом второй группы. Адвокат Гөлшат Нигъматуллинаның гаепле икәнен күрсәтә торган тулы дәлилләре юк ди. Ни один из этих свидетелей не говорит о том, что Шаһитләрнең берсе дә ул миңа шалтыратты, нидер кушты, акча яки башка нәрсә сорады дими. Ягъни аның фамилиясе бары тик ЗАГС идарәсе башлыгы буларак кына телгә алына. моя подзащитная, ее фамилия называется только в связи с тем, что она являлась начальником ЗАГСа. Суд барлык катнашучыларның фикерен тыңлап, Гөлшат Нигъматуллинаны 5 сентябрьгә кадәр өй арестына җибәрде. Аңа шулай ук телефоннан, интернеттан файдаланырга ярамый. Яр Чаллы телевидениесе ярдәм белән Илдар Сафиуллин, Рани Абдрахманова, Яңа Гасыр каналы.